Менә канун белгечләреннән берсе урыннан торды да, Гайсәне сынарга теләп, «Остаз, мәңгелек тормыш насип булсын өчен, миңа нәрсә эшләргә кирәк?» дип сорады. Гайсә аңардан, «Канунда нәрсә язылган? Син аны ничек аңлыйсың?» дип сорады. Канун белгече, «Раббы Аллаңны бөтен йөрәгең, бөтен җаның, бөтен көчең вә акылың белән ярат, һәм якыныңны үзеңне яраткан кебек ярат» диде. Гайсә аңа, «Дөрес җавап бирдең. Шулай эшләсәң, яшәрсең» диде. Әмма канун белгече үзен акларга теләп Гайсәдән, «Ә минем якыным кем соң?» дип сорады. Гайсә моңа болай дип җавап кайтарды. Бер кеше Иерусалимнән Эрихага барганда, юлбасарлар кулына эләккән. Алар аның киемнәрен салдырып алганнар һәм кыйнап, үлем хәлендә калдырып киткәннәр. Бер руханига да шул юлдан барырга туры килгән. Әмма ул шунда яткан кешене күргәч, юлның икенче ягына чыгып үтеп киткән. Шулай ук, Левиләрдән дә берәү узып барышлый бу кешене күргән, һәм ул да юлның икенче ягына чыгып аның яныннан китеп барган. Бер самарияле исә үтеп барганда бу кешегә тап булып, аны бик кызганган. Янына килеп, яраларын шәраб белән юган һәм зәйтүн мае сөртеп бәйләгән. Аны үзенең ишәгенә атландырып, кунак йортына алып килгән һәм анда да аның хакында кайгырткан. Ә икенче көнне юлга чыгарга җыенганда, 2 динар чыгарып, кунак йорты хуҗасына биргән һәм аның хакында кайгыртчы, әгәр күбрәк сарыф итсәң, кире кайтканда түләрмен дигән. Сүзен йомгаклап Гайсә, шушы 3 кешенең кайсысы синеңчә юлбасарлар кулына эләккән кешенең якыны була дип сорады. Аңа шәфкать күрсәткәне дип җавап бирде канун белгече. Шунда Гайсә аңа, бар, син дә шулай эшлә диде.